Сәлам, малайлар һәм кызлар, һәм сезнең әти әниләрегез. Сезнең белән эфирда мин, Айваз Садыров, һәм бу атнаның 15 популяр җырчысы. Менә безне барыбызны да берләштереп торучы тема ул гасырлардан гасырларга күчеп, күпме җаннарның тынычлыгын алып, йөрәкләрне еш-еш тибәргә этәрүче мәхәббәт. Ленар Сайфиевның нинди кызлар белән кызыксынуын, Илгәрәйнең сөйгәненә ничек тәкъдим ясавын, Илназ Бахның беренче тапкыр ничә яшендә үбешүен белергә теләсәгез, хит-парадны алга таба карагыз. Популярлар исемлеген ачып җибәрүче җырчыбыз Ләйсән Гимаева үз гомерендә бик күп тапкырлар гашык булган. Бәйрәмовны очратканча әлбәттә. Ләкин Ләйсән Булатны күрүгә дөньясын онытып гашык булган дип уйлый күрмәгез. Аңа Булатның шактый ябык булуы һәм Сиданиягә еш шакмаклы жилет киеп йөрүе ошамый торган булган. Бу заманнар артта, хәзер Булат та шактый түгәрәкләнде. Жилетын да күптән тотып якканнар. Ләйсән Булат мәхәббәте көннән-көн ныгый, арта гына бара. Эх, матур әйттем. Сүзләремне Ләйсәннең җыры белән ныгытып куйым. Тормыш тәҗрибәсе булган кешеләр мәхәббәт турында ниләр сөйли соң? Роза Мустафиева исемле җырчыбыз мәхәббәт ул яраткан кешең өчен үзеңне корбан итү дигән фикердә. Хатын-кызлар мәхәббәт өчен башларын югалтып, күп нәрсәдән баш тартырга мөмкин дип сөйләп китте миңа Роза ханым. Кыскасы, мин сөйләшүдән нәрсә аңладым? Роза Мустафиева хит-парадта "Өйрәт әле мине яшәргә" дип җырласа да, ул үзе күпләрне яшәргә өйрәтә ала. Сөйеклем дип сиңа дәшәргә, ышанырга өйрәт кабата. Сөю инсен синең тарафта. Элеккечә телим яшәргә,
яшәргә. Asıl yarım deyip дәшәргә. Saklanırga irek tan kalır. Hıyalımda yerim yoğalır. Sin bəxtin deyib yaşarga. Yılmayırga irek yanadan. Vaz keçəm deyib yoksa dünyada. Ellik yaşar dilim yaşarga. Baştan dilim yaşarga. İnet eli, inet yaşarga. Вероника Кузнецова җәйгә кияүгә чыгарга җыена дигән хәбәр ишеткән булсагыз, бу яңалыкны комментарийларга ашыкмагыз. Ә менә сөйгәнең нинди дигән сорауга Вероника булай дип тизеп китте. Кайгыртучан сездә тора белә торган мөнәсәбәтләрне хөрмәт итүче сөйкемле, көчле, ихлас эшчән, бу урында оператор минем сөйләгәннәрне кисеп, Верониканы җырата торса да була. Барбер җыр беткәнче санап чыгарга өлгермәячәкмен. Таләпчән җитез аңлый торган Бай һәм матур, бу чираттагы җырчыбыз Ленар Сайфиев турында түгел, мин Верониканың егете турында сөйләүемне әле тәмамламадым. Ә менә Сайфиевка килгәндә, ул сиңа нинди кыз кирәк дигән сорауга кыскача гына авыл кызы дип җавап бирә. Дуслар, Ленар инде ничә еллардан бирле гади мөлаим тыйнак авыл кызын эзли. Тик табагына алмый. Авылда яшәп ятучы шибәркәй бәлки син Ленарны үзең табырсың, а? Ул бу атнада хит-парадның 12нче урынында.
çiçeklerden güzel nurlu yüzüne, nurlu yüzüne. Yüreğime yazıp baram, mine etken her bir nazlı sözüne, nazlı sözüne. Mehabetin tuğan jırmınlar, sina deyip şatlıq tarata. Көңіл жырлай бит бұғанға, сені гена бар яратам, яратам, яратам. Айтыр едім сені, яратам, яратам. Айтыр едім сені. Мәхәббәттән туган җырмыңнар, сиңа диеп шатлык тарата. Күңелем җырлый бит булганга, сине генә бары яратам. Мәхәббәттән туган җырмыңнар, сиңа диеп шатлык тарата. Күңелем җырлый бит булганга, сине генә бары яратам, яратам, яратам. Айтыр едім сиңа, яратам, яратам. Айтыр едім сиңа. Күзегіз Артур Салихов деген жыршы егітке түшкен болса, кері алыңыз. Ол енді үйленген. Ирақ 2008 жылда 21 яшында Артур тұрмыш иптәші ир статусына ия болып қойған. Оның сүйгені өзі білән Алабуға мәдәният һәм сәнгать күллиятендә бергә укыган хореограф Алия. Алар хәзер 4 яшьлек уллары Камилне тәрбиялиләр. Инде сүзне Артур Салиховның үзенә тапшырыйк. Язмышлардан язмышларга күчеп, кемне бәгърем бүген эзлисең? Үткәннәрне хаталарга бәйләп, юлларыңда кемне күзлисең? Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, ширәм үскән эзләреңә. Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, ширәм үскән эзләреңә. Ташка тиңлисеңдер йөрәгемне, әллә миңа җиңел дисеңме? Йөрәгемне учлап басып торам, алалмыйча күктән күземне. Очрашканда карама син, үзгәләнеп йөзләремә, кирәк түгел инде хәзер яз кояшы күзләремә. Очрашканда карама син, үзгәләнеп йөзләремә, кирәк түгел инде хәзер яз кояшы күзләремә. Хит-парадның беренче унлыгын Илгиз Хәнәфиев башлап җибәрер. Илгиз 14 февраль Гашыклар көнен әллә ни зур истәлекле бәйрәмнәр рәтенә кертеп карамый. Шуңа күрә ул бу көнне хатынына чәчәк бәйләме алып кайтып, битеннән үбеп алу белән генә шикләнә икән. Иң яраткан бәйрәме дип ул Сабан туен атады. Ләкин монысы инде башка тапшыру темасы. Хәзер әйдәгез Илгизне җырлатыйк. Үй артында ялгыз кайын картайган инде biraz.
Yılda yazın yeşillene Köngüllerde gamman yaz. Oturdum ağzı yalğız payın, yalğız payın yazmışqa. Yalğız da qala körmegiz, yol vermegiz sağışqa. Oturdum ağzı yalğız payın, yalğız payın yazmışqa. Yalğız da qala körmegiz, yol vermegiz sağışqa. Yalğız payımның tımını bari jiller silkete. Kimnedir ulda sağınıgan, kimnedir ulda küte. Oturdum ağzı yalğız payın, yalğız payın yazmışqa. Yalğız da qala körmegiz, yol vermegiz sağışqa. Oturdum ağzı yalğız payın, yalğız payın yazmışqa. Yalğız da qala körmegiz, yol vermegiz sağışqa. Hit paradның 9-нчы позициясында Гүлинә Файзуллина. Мин сине яратам дип җырлый ул. Ләкин җырлый гына. Әлегә аның бу сүзләрне беркемгә дә әйткәне юк. Аңа да мәхәббәт аңлатмаганнар. Гүлинә фикеренчә, бу сүзләр чып-чынлап яратканда гына. Романтик атмосферада әйтелергә тиеш. Җәйге кичтә сандугачлар чут-чут итеп сайрап, җылы җил исеп киткәндә сөйгәне аның күзенә туп-туры карап, мин сине яратам диячәк. Юғалтты мәғәнәсін, түн сенсіз ұзын сүйгенім. Мин сенсіз қанатсыз ақыш сыман, сен білмейсің. Мин сені яратам, gel yanıp tiksine, ölüp süyem, tek yanımda, tügelisin sen, sine sağınam min. Canım süygenim, bir köp qalalar, bir köp şakırımlar hazır keng, bizning yanda, aralarda bilem neşip sina. Kıyın iken, tezrek o'tsin vaqt ham. Men qaytarman, men quchoqlarman seni, o'barman seni, ham yaratarman seni. Men sog'indim nafsini, quyoshim, o'lib sog'indim seni muhabbatim. Men seni yaratam, gel yonib tiksina. Мин сине яратам. Я тебя люблю. I love you. Ринас Ахматов исемле җырчы мәхәббәт хисләрен 3 телдә аңлата ала. Буларга өстәп хинчасын, нено-нину примистинано дигәнендә өйрәнеп куйса, бәхет өчен тагын нәрсә кирәк? Ни өчен хинчасын дисезме? Чөнки ул хинд киноларындагы мәхәббәт тарихын күзәтергә һәм кара кушкыл тәнле кызларны ярата икән. Кызларны дип, кызны хатынын дип ачыклык кертик. Ә менә хәзер җырлатык. Білесіңмі, сен
Senin bilen jirde gürlettirip yaşaysiler kiler. Seni gene süyüp hem özüm süyülür. İzgi canlar bilen tire yönede. Bilesinimi senin bilen jirde tağlarımны karşılaysam kiler. Qarашыңаны toyup yüzlerimde barısı da yoklagan irtede. Bilesinimi senin bilen jirde yaşaysılar kile мәңгі бірге. Балаларға үрнек болып келеді, ұмтылмасылық болып кеткештініде. Ұмтылмасылық болып кеткештініде. Jırçı İlgərəyinin məxəbət tarixi matematika dərslərindəki məsələni xatırlətə. İlgərəyə yaşavşı qız anı öz yanına 3 yıl kitirməgən. 4-cü yılda onlar əzəzləb aralaşa başlagan, 5-ci yılda münasibətləri yaxınayğan, 5-ci yılının azağında İlgərəy ona təqdim yasağan. Sırov, İlgərəyə neçə yaş? Şayaram əlbəttə dostlar. Tüp sıravımında təqdim nişik yasalğan. Roza şeşəkləri baldaqlar bilən tügül, əğabqalı rəvişdə. Tik mənə nikah günündə ul üzünün sigərinə bir kıymetli muyunsa bula gitken. Min bit seni özüm izlep toptum, ni ışın son koşup sıymeske. Yüreğimde yangan utlı hisler, senin işin menge sünmeske. Yangan yürek eyde yana birsin, süyebilir demek şaşınır. Bu dünyada şula yaşav rahat, bir-birini tırsan sağınır. İrtek işin künde senin bilen, islerimden bir de çıkmıysın. Başkalarga kirte kırıp koydum, hazır sen de çığa almıysın. Yangan yürek eyde yana birsin, sevile demek şaşınır. Bu dünyada şula yaşav rahat, bir-birini tırsan sağınır. Seni özüm izlep toptum, divarlarını atıp jimerip. Şunun için hazır yanıp yaşayım, bəxtlərin tatıp söyünüp. Yangan yürek eyde yana birsin, sevile demek şaşınıp. Bu dünyada şula yaşav rahat, bir-birini tırsan sağınıp. İlgərəyinin klibində xatını düşkən deyib uylay көрмәгіз. Bu barı tek rejissörlər tapqan bir qız. Oldağı jırçımız Liliya Xayrullina'nın klibi biləndə şuluq hal. Lekin Liliyanın klibində sügənin oynağan aktyor onun şını yerine büyük ışağan eken. İxtibar bilən qarıyıq əli. Güller bulanıp sıklandır da Küngelimine hayranıyım Gözlerimine yaslar isin Kışlarımına şeylerim Tibet suyu işidimde Gönül sazlarım
Илшат Хамадиев мәхәббәте өчен вертолетка «Мин яратам сине» дип язылган плакат элеп, Чаллы шәһәр өстеннән очып йөрергә әзер. Кирәксә, сөйгәнемнең әнисенең гектарлаган бакчасын да китмән ди алам ди ул. Мәхәббәте өчен ул бер ай ашамаска да әзер. Илшат, соңгысы кирәкмәс дип уйлыйм. Китмәләү белән шикләнеп торыйк әле. Иртә кичен җырлар аша насип ярымны эзлим. Шул түгел микән димендә матур кызларны күзлим. Бергә җырларымны саклыйм мин күңелемдә. Таба алмый йөрисеңме әллә, эзлисеңме үзеңдә? Һәр кеше парлы туа ди, минем барым кайдара. Күрми калырмын дип куркам, үзең мине эзләп тор. Минем барым кайдара, үзең мине эзләп тор. Бергә атар таңнарыбыз язлардамы, күзләрдәме? Каясың син, әй чибәр кыз, миңа язмыш язганы. Тирә-якта күпне чибәр, әй кайсыгысың миңа? Җырлый сине эзлим, кушыл әле җырыма. Һәр кеше парлы туа ди, минем барым кайдара. Күрми калырмын дип куркам, үзең мине эзләп тор. Минем барым кайдара, үзең мине эзләп тор. Хит-парадның 4-3 урыннарын Гүзәлем белән Салават Минниханов бүлешеп тора. Алар үзләренең мәхәббәтләре турында ачылып китеп, бөтен нечкәлекләре белән сөйләргә яратмый. Тик бергә төшкән фотосурәтләрен даими рәвештә Instagramга, интернет челтәрләренә урнаштыра баралар. Ә минемчә, сөйләргә кирәкми дә. Бер-берсен яратулары күзләренә чыккан бит. Йолдызларга менеп, таң атканын көтеп, ялкынланып нурлар сибәмен. Син минеке дие, чакыр мине сие, янарыңа очып киләмен. Синең карашларың, синең тавышларың, беләсеңме үзләп мин сөйдем. Уйларымны сизеп, йөрмә инде көлеп, сихерләдең сиңа мин килдем. Эзләреңнән барам, бер борылып кара, син янымда миңа бик рәхәт. Күкләргә очамын, кайнар хискә көеп, шундый була икән мәхәббәт, мәхәббәт, мәхәббәт. Аккошлардай очып, иңнәреңне кочып, канатларың синең буламын. Күзләреңнән үбеп, җан тәнеңә күчеп, йөрәгеңдә мәңге каламын. Йөрәгеңдә мәңге каламын.
Гүзәлемнең мәхәббәт тулы күзләренә игътибар белән карадыгызмы? Ә хәзер Салават Миңнехановның гүзәлемә ничек каравын тикшереп узыйк. Күзләреңә туры карап, сөю сүзен әйтимме? Әллә инде мин бакчамдан гөлләр бүләк итимме? Бер учакта янык бергә, дүрләп сүнмәсен хисләр. Еллар узсын җаным, тикшинмәсен ул гөлләр. Сине җаным, җаным, күз алмам кебек күрәм. Сине җаным, җаным, бер кемгә дә мин бирмәм. Сине җаным, җаным, мәхәббәтне мин саклармын. Җаным белән ут итәм, җаным белән ут итәм. Кайнарлы мәхәббәтнең коясындыр үзеңдә. Һәрбер җылы сулышыңнан, һәрбер якты сүзеңдә. Бер учакта янык бергә, дүрләп сүнмәсен хисләр. Еллар узсын җаным, тикшинмәсен ул гөлләр. Сине җаным, җаным, күз алмам кебек күрәм. Сине җаным, җаным, бер кемгә дә мин бирмәм. Сине җаным, җаным, мәхәббәтне мин саклармын. Җаным белән ут итәм, җаным белән ут итәм. Сине җаным бер кемгә дә бирмәм. Хит-парадның беренче урынына да якынлашабыз. Икенче сан астында Лилия Гыймаддинова. Лилия тормыш иптәше белән бәйле бер кызыклы хәлне сөйләп бирде миңа. Әле өйләнешкәнче булачак ире Лилияләргә кунакка килгән. Чәчәкләр, конфетлар һәм бер кечкенә генә тартма булган аның кулында. Егет тартмадагы бүләкне Лилиягә сузгач, кыз MP3 плеерны күреп шатлыгыннан кычкырып җибәргән. Әти-әниләре, "Ну нәрсә, сезне котларга буламы инде?" дип әйтеп куйганнар. Менә шушы көннән соң егет 1 елдан тәкъдим ясаган. Әкият. Бүтүннең йолдызлары сирәк бүген, озакка син яуладың йөрәк түрен, син генә башкалары кирәк түгел. Чакырсам яннарыма килер идең, сине генә яратам дияр идең, җанымдагы борчулар китер идем. Яратам. Син генә миңа кирәк, көтелгән бүләк, ашкын өстидә йөрәк. Бу без мәхәббәт, син генә миңа кирәк. Бу сөю димәк, бетмәсен иде бу әкият. Син генә миңа кирәк, көтелгән бүләк, ашкын өстидә йөрәк. Бу без мәхәббәт, син генә миңа кирәк. Бу сөю димәк, бетмәсен иде бу әкият. Илназ Бах беренче тапкыр игътибар 4нче сыйныфта 10 яшында чын-чынлап үбешкән. Үбеше генә түгел, әти-әнисенә кайтып мин өйләнәм дип хәбәр биргән. Шушы очрактан соң Бах һәм теге кызның әниләре әле озак вакыт бер-берсенә кодагыйлар дип атап йөрешкән. Хәзер исә Илназ ул кызның кайда икәнлеген дә белмим. Һәм ни кызганыч, исемен дә хәтерләми.
Эх, бу дөнья. Dünya şulay yaratılgan, bizden gine kalmagan. Bayları da, xanları da, məngi yaşay almagan. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlab yaşı kişmasa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlab yaşı kişmasa. Bulganına şükür idi, yaşı gisen çağında. Bulganı bəxtini yuğaltma, sıyıp kal yaşağında. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlab yaşı kişmasa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlab yaşı kişmasa. Музыкаль каймакны мәхәббәт турында нинди акыллы фикер әйтеп тамамлый икән дип озак уйладым. Уйладым да үземнең Алинәмә яратам дип әйтергә булдым. Яраткан кешеләрегезгә бу турыда һәрвакыт исләренә төшереп торыгыз. Алайса алар үзләре искә төшерделәр. Сезнең белән булдым мин, Айваз Садыров. Пока.